Кәрим Тинчурин театры тамашачыларга премьера тәкъдим итәргә җыена. Атаклы композиторыбыз Салих Сайдашевка багышланган спектакль «Лабиринт» жанрында булачак. Үзенчәлекле премьер турында без студиябызның кунагы Тинчурин театры артисты Илфак Хафизов белән сөйләшербез. Хәерле көн, Илфак, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Фойеда күрсәткән тамашагызны күрдек. Иммерсив спектакль нәрсә икәнен аңлыйбыз. Ә менә «Лабиринт» спектакль тәкъдим итәргә җыенасыз. Бу нинди жанр, бу нинди форма? Бу безнең өчен, безнең театр өчен бик яңа форма. Эшләнмәгән. Беренче тапкыр эшләп каравыбыз. Татарстанда да андый спектакльләрне мин белгәнемчә юк әлегә. Бу беренче адымыбыз. Ләкин спектакль «Лабиринт» дигән төшенчә инде бар. Мәсәлән, хәзер интернет дөньясында яшибез без. Андый спектакльләр, мәсәлән, Мәскәүдә дә куелган. Бар, мәсәлән, Шекспир «Лабиринт» дигән театр нация куйган. Аларда, мәсәлән, бездә бераз ошакшылык бар, ләкин безнеке барыбер үзгә. Безнең нәрсәдән гыйбарәт? Ул театрның кеше йөрмәгән, кеше күрмәгән җирләрендә төрле вакыйгаларга очрау. Иң мөһиме ул вакыйгалар безнең Сәйдәш белән бәйле. Бөек композиторыбыз белән. Әйтик, кешеләр бит инде фойеда утырып карадылар, сәхнәне карадылар, сәхнәдә утырып безнең сәхнә кырында кисә бар бит, шунда да караган спектакльләр булды. Әйтик, кояш төшмәгән җирдә, ә монда инде безнең сәхнә арты, безнең коридорларда, фойеларда, баскычларда, менә керә торган баскычларда да вакыйгалар булачак. Әлбәттә инде сез безгә буш кул белән килмәгәнсез, тамашачыларыбызга, безне караучыларга күчтәнәч алып килгәнсез, ул да булса чакыру кәгазе, һәм инде сездән сорау, тамашачыларыбыздан дөрес җавап көтеп калабыз. Рәхмәт итегез. Әлбәттә, дуслар, быел безнең театрыбыз 87нче сезонын эшли, һәм менә әлеге Сәйдәш спектакле бу елның ничәнче премьерасы? Бик матур, бик үзенчәлекле сорау. Һәм инде тамашачылардан без җаваплар көтеп калабыз. Тапшыру барышында һәм шулай тапшыру тәмамлангандан соң 1 сәгатьтә без дөрес җавапны көтәбез. Шунысы кызыклы, менә катнашучылар афишага күз салсак, артистлар шул кадәр күп. Катнашучылар саны хәтта тамашачыларга карый да күбрәк, тамашачылар саны шикләнгән икән. Шулай, тамашачы нибары әлегә бүгенге мөхит белән 15 кеше генә кабул итәбез, ләкин тора бара бәлкем артып китәр, заманалар үзгәргәч дип әйтик. Ни өчен? Чөнки өйрәнгәнбез. Залда 300-дән 400-дән артык урындык бар, ә монда йөргәндә ул кадәр урындыклар юк. Шуңа күрә кешеләрнең санын чикләргә булдык. Шул бәләкәй генә бер бүлмәдә булган вакыйгаларны күрер өчен анда бөтенесендә кеше, мәсәлән, 100-ләгән кеше сыйдырып булмый. Ни кызганыч. Ләкин ул 15 кеше бөтен спектакльнең эченә кирип китеп, андагы теге ниндидер сүз ишетү, ерактан бию карауына түгел, ә менә артистны якыннан, сезнең белән безнең кебек күреп, тоеп, аның хәтта исен сизеп, бөтен мөхитенә шумып карар дип. Күпмедер дәрәҗәдә интерактив формасында килеп чыга инде бу. Килеп чыга. Чөнки, мәсәлән, минем сәхнәдә мин хәтта тамашачы белән үзе белән аралашкан кебек булам дип әйтик әле. Бөтенесен дә ачып бетерсәк, сер калмас. Пьеса авторлары Луиза Янсуар һәм Резда Гарипова инде шагыйрә автор булгач, димәк, спектакль шигъри формада бара. Төрле яклары бар. Дөресен әйткәндә, бар шигырь юллары белән язылган шигъри өлешләр, бар әңгәмә өлешләре, һәм ул әңгәмә өлешендә дә беләсезме, без бит инде яләшкән теге, ничек хәлләрең дип, әзрәк сөйләшкәндә су кушып, гади сүзләр кушарга. Ә монда һәрбер сүз астында ничектер вагон уйлар. Һәрбер сүз мәгънәле булып чыга. Һәрбер сүз мәгънәле һәм аларны әйткәндә дә әле без шул кадәр русча әйткәндә подтекст белән әйтәбез. Анда теге тамашачы килеп караганда уйланырга җирлек күп булачак. Әйдәгез, менә бездә бер өзек бар. Шул шигъри юлларны тыңлап китик әле. Кайттым. Әллә киттем. Еллар төркем. Узган әллә кая, никтер аяктая. Бу бозларда тоташ, кемдер сиңа охшаш. Елмаеп кул бирә, саумы Салих дия. Мин бар идем җирдә, мин бар идем синдә. Без бар идек
Дәшим курыкмыйча кемгә. Без дәвам итәбез. Спектакльдә бер юлы Сәйдәш ролен берничә актер башкара. Моның сире бармы, Илфат? Сире бар. Сез инде беренче сирен шишкәнсез икән, биш икәнен дә белгәнсез икән. Бар, чөнки бу спектакльдә Сәйдәшнең иҗатын миңа калса, Сәйдәшнең тормышын бер генә кешегә, бер генә кысага салып булмый торгандыр. Шуңа күрә инде моны режиссер да, язучы, драматург дип инде Луиза Янсуар белән Резеда Эриковна, алар инде шундый формага китергәннәр. Әлбәттә, теге нәрсә эшлиләр ул биш Сәйдәш, аларның бер-берсе белән очрашалармы, юкмы икән әйтәсе килми, чөнки серләр ачылып бетәр кебек. Ләкин һәрберсе үз урынында һәм һәрберсе тирән мәгънәгә ия. Сез үзегез Кәрим Тинчурин ролен башкарасыз. Әйе. Ролегезне яратып өлгердегезме? Кайсы яклар өчен? Аның өстендә ничек эшләдегез? Рольне яратмый мөмкин түгел, бигрәк тә Тинчуринны. Чөнки бик шәхес, бик зур шәхес татар дөньясы өчен. Шул ук әле анда Тинчуринның гына түгел, Тинчуринның Сәйдәшкә булган мөнәсәбәтен дә ачу, чөнки без инде аның пьесаларынан ашып килдек, әмма анда нәкъ менә бу Сәйдәш белән булган проблемаларны, аңа карата фикерләрен ачу өчен миңа ни бары, ни кызганыч, бер шигырь бирелгән. Ләкин шунда барысын да ачып бетерергә кирәк. Менә шул шигырьнең һәрбер сүзендә әйткәнемчә казыну, аны төрле яклап ачу һәм инде менә бүтән ачканның 100%-ның барыбер алар кыскарачаклар, чөнки аның барысын да биреп бетереп булмый. Менә шушы бирү теләге миңа бик кызыклы булды. Чөнки бу эш үзенә күрә безнең тарихта булмаган. Моңа кадәр һәм инде бәлкем киләчәктә булыр, ләкин шунлы ягы белән кызыклы да. Үзе спектакль тарихи вакыйгаларга нигезләнеп эшләнгәнме? Беләсезме, ул бик күп символларга бай һәм ул символларда тарихи вакыйгалар урын алган. Чөнки теге бу уйдырма гына түгел. Тамашачыларга әйтеп китәйин инде тагын бер кат, кайсы көннәрдә премьераларга көтеп булаларны? Премьералар башына инде иртәгәдән, ягъни 16-сы, аннан соң 17-се һәм 18-нче декабрьдә безнең Тинчурин театрында көнгә 3 тапкыр булачак, чөнки 15 генә кеше булгачтан теләүчеләр күп һәм инде, мәсәлән, беренчесе аның сәгать 1-дә башланса, икенчесе кичке 4-тә, өченчесе инде безнең 7-нче яртыда булачак һәм инде спектакльнең мәтеге кабатлануы ул һәр көн дәвам итәчәк. Ягъни 3 көн премьерада без 9 спектакль уйнарга җитешербез дип ышанабыз. Без моңа бернинди шигебез юк. Сезгә уңышлар телибез һәм инде әлбәттә әлеге спектакль театр афишасында лаеклы урын алып торсын инде дигән теләктә калабыз. Рәхмәт. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт.